Дөнья буйлап сәяхәтебезне дәвам итәбез. Чиратта Нур-Султан шәһәре. Бүген сүзебез анда гомер итүче милләттәшебез тәмле һөнәр остасы Әхмәрова Наилә Измаил кызы хакында. Ул тамырлары белән Пенза һәм Омск өлкәләреннән икән. Казакъстанның үз хәбәрчебез Таңсылу Насырова дәвам итә. Ул берсеннән-берсе матур һәм баллы прәннекләр пешерә. Бер караганда төрле формаларда киселеп, пешерелгән прәннекләрнең составы бер: он, йомырка, май, бал тәмләткечләр. Әмма гади генә прәннекнең дә аерым бер сере бар икән. Есть один секретный ингредиент из Азии, это бадьян, который очень хорошо сочетается и с имбирем, и с корицей. Он полностью раскрывает и дополняет их вкус и аромат, который очень понравился моим сладкоежкам, которые возвращаются ко мне вновь и вновь. Тәмле итеп пешерүдән, махсус саклау һәм суытудан кала төп мәшәкать ул бизәү. Төрле төсләргә буялган шикәр ширбәте белән каплаудан кала остабикә Наилә ханым матур сурәтләр булдыра, аларга җан өрә. Шунысы гаҗәп, ул бер кайда да рәсем ясарга өйрәнмәгән, әмма аның югары сыйфатлы эшләренә карап исең китә. Бу сәләт безнең канда ди ул, аның апа-абыйлары да шулай ук бик оста итеп рәсем ясыйлар икән. Почему пряники? Потому что для меня они как холст. То есть на них можно рисовать. Для работ, для рисования я вдохновляюсь природой, красотой, красивыми людьми, пейзажем, своим городом. Наилә апаның төп кагыйдәсе бер кайчанда кабатланмаска, аның уникаль рәсемнәре ярты елга кадәр сакланалар. Тагын бер гаҗәп факт: ул бер кайчанда кагаз битендә рәсем ясамый, аның иҗат карыбары прәннек, кешегә бүләк итүе дә күңелле. Мин дә Наилә ападан рухланып, сезгә, кадерле тамашачылар, үзем пешергән йөрәгемне бүләк итәм. Без аны башта кырыларын ясадык, хәзер инде алдан әзерләнгән йомырка аксымын тулгатып, шикәр белән куштык та кырыларына кадәр тутырачакбыз. Әзер, инде ул бераз суынып алгач, шәйләп тә алырга була. Ашларыгыз тәмле булсын. Таңсылу Насырова, татарлар, Нур-Султан шәһәре, Казакъстан.